Тәрәзәләре урамга йылмайып отырган мәхәббәт йортның тәрәзәләреннән үк шигүле мендәрләр өеп җыештырылган карават күзгә ташлана. Аларның япмаларын да Тәскирә апа үз куллары белән чиккән. Диварда хуҗабикә чиккән шомаилләр, картиналар, и телефон астында җәелгән салфетка, намазлык, өстәл лампасы, аш бүлмәсендәге яктырткыч абажурына кадәр райондашыбыз кулы белән чигелгән. Утны кушу белән гарәпчә бисмилла сүзе килеп чыга. Кул эшләре белән балачактан шөгыльләнәм инде. Иң беренче үзе бәйнде йон җипләреннән бәйле носкилар бәйләдем. Аннан тәрәзә шелтәрләре бәйле башладык инде кызлар белән. Гомер буе шөгыльләнәм дисәң дә ярый инде. Балалар үстергәндә балаларга күлмәкләр, шалбарлар тегеп кигертә торган идем инде. Хәзер инде балалар өсте менә шундый шомайлар чигү белән шөгыльләнәм инде. Чәчәкләр чигү белән шөгыльләнәм. Авылыбыз хәзинәсе диләр Тәскирә апаны. Мәгариф ветераны 40 ел балаларга татар теле һәм әдәбияты фәннәрен укыткан райондашыбыз бүген дә җирлекнең хөрмәтле кешесе. Бер генә чара да, авылдагы бер генә бәйрәм дә оннан башка узмый. Тәскирә апа инде безнең авылыбызның иң хөрмәтле кешесенең берсе. Ул безнең авыл өчен чынлап хәзинә булып тора, чөнки ул бар яктан да килгән. Менә гомер буе укытучы булып эшләү генә түгел, ә менә кул эшләренә дә оста. Ул лидерлык сыйфатлары да бар анда. Менә бөтен кешене туплап, бер уртак максатка ирешергә ярдәм итүче дә ул безне. Менә авылыбызны бер йодрыкка төнәп тотучы да ул безне. Тәскирә Низамиева кул эшләренә кечкенәдән хирыс була. 5нче сыйныфта укыганда ул инде әнисе белән ярыша-ярыша җеп-җигәрләп ыек башлар бәйли. Сеңлесенә кофта, шәлләр бәйләп бирә. Өйләренең һәр почмагына шигүле япмалар элә. Аллага шөкер, Ходай безгә бәхетле картлык бирде. Янәшәмдә гомерлек ярым, 3 лашыныбыз, улларыбыз, оныкларыбыз бар дип сөенә тормыш иптәше Заһит абый. Актив тормыш рәвеше алып барган, килгән-киткән кешене күчтәнәчсез җибәрергә өйрәнмәгән, үзе дә чараларга буш кул белән йөрергә яратмаган, аш-суга, кул эшләренә оста булган, үзе яшәгән җирлек, туган авылы турында туктаусыз мәгълүматлар туплап, даими эзләнүдә булган Тәскирә апа авылның хәзинәсе дә, аяклы тарихы да. Лилия Шәймиева, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе.